Хайырлы ирте, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмери. Республикада кар бураны нәтиҗәләрен бетерү дәвам итә. Башкалабыз Казанда буран планы гамәлдә булган чорда 273 мең тонна кар чыгарылды. Юлларны җыештыруга 1 меңнән артык махсус техника берәмлеге һәм 700дән артык кеше җәлеп ителде. Казан мэриясе билгеләп үткәнчә, атна ахырына җәмәгать транспорты маршрутлары үтә торган юлларны чистарту бурычы куелды. Бүген һәм ял көннәрендә бераз кар яву ихтимал, айрым районнарда буран көтелә. Көндезләрен һава температурасы 9 градус салкын, юлларда бозлавык саклана. Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны дәвам итә. Автобус 1 мартка кадәр республиканың 29 районында булып чыгарга тиеш. Бүген ул Чистай районына юл тотты. Шушы көннәрдә автобус Алексеевскида булып китте. Очрашуның төп темасы милли проектларны гамәлгә ашыру. 2018 елда аларны Россия президенты Владимир Путин тәкъдим иткән иде. Районның төп үзгәрешләре һәм уңышлары турында фотокүргәзмә аша танышып булды. Алексеевск районында мактанырлык әйберләр бар. Узган елда гына да биредә милли проектлар буенча берничә социаль мөһим объект төзелде. Биләрдә Алтын дага мәдәни проектка 14 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Олы Алан авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты төзелде. Шулай ук ремонттан соң берничә юл участогы ачылды. Район активы белән Дәүләт думасы депутаты Айдар Метшин, Дәүләт советы депутаты Фуад Вәлиев, Урман хуҗалыгы министрлыгының беренче урынбасары Илгизәр Зарипов һәм район башлыгы Сергей Демидов аралашты. Республикабыз районнарында махсус хәрби операция зонасыннан кыска вакытлы ялга кайткан хәрбиләр белән даими рәвештә район башлыклары очрашып тора. Шундый очрашуларның берсе бу көннәрдә Алабуга районында узды. Район башлыгы хәрби якташларыннан хезмәтләренең барышы һәм нинди ярдәм кирәклеге турында сорашты. Хәрбиләр үзләренә һәм аларның гаиләләренә күрсәткән ярдәмнәр өчен район җитәкчелегенә һәм райондашларына рәхмәт белдерде. Туган яктан озатылган гуманитар ярдәмнең мөһимлеген ассызыкладылар. Туган якта рәхәт булса да без хәрби операция зонасына кирәк, без тынычлыкны саклыйбыз диялар. Махсус хәрби операция башланганнан бирле республика халкы бердәмләшеп, анда катнашучыларга ярдәм итә. Шундый игелекле эшкә Актаныш районының Иске Сәфәр авылы халкы да кушылды. Алар арасында 80-90 яшен тутыручы ак әбиләр дә бар. Чираттагы видеоязма Актаныш районыннан. Шын күңелебездән ярдәм итәргә тырышып эшлибез инде. Безнең әзгенә булса да көчебез керсен, ярдәмебез тисен дибез. Күмәкләп башкарган эш җиңел дә, тиз дә эшләнә. Егетләргә ярдәм йөзеннән алар күмәк көчкә берләшкән. Сәфәрлеләр бүген егетләргә атап маскировка сеткалары бәйли. Һәрбер семьяларына, туган якларына кайтуларын теләп, шын күңелебездән ярдәм итәргә тырышып эшлибез инде. Мишәлия апа Хамзинага 89 яшь, 90 яше белән баручы авыл өлкәне дә бу эштән читтә калмаган. Оныгы Илнарны хәрби операциягә озаткан апа әлеге эштә катнашуны кирәк дип саный. Ярдәмгә килгән белән шулай ярдәм итәргә, аларда булсамда. Әлеге эштә башлап йөрүче Валентина Ашрафуллина авыл китапханәчесе. Мондый игелекле эшне оештыру күңелемдә бар иде. Авыл халкы ярдәме белән теләгебезгә ирештек ди ул. Эшне күптәннән ниятләп йөридем, шушы сәфәр халкы белән бергә эшләргә, бергә шушы эшкә бөтен кешене кызыксындырып җыяр өчен теләгем булды клубка. 6 метр озынлыктагы бер маскировка сеткасын үргәннәр инде. Шушы көннәрдә тагын берне үреп бетерәүне күз алдылар. Иске сәфәрлеләрнең әлеге игелекле гамәленнән мәктәп коллективы да читтә калмаган. Укучылар да берничә көн шушы эштә кайный. Окоп шәмнәре дә ясыйлар. Минем дә булышып катнашасым килде, үрәргә өйрәнәсем килде, теләк белән үземнең. Безнең бөтен көч инде менә махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә ярдәм булсын дип тырышабыз. Укучылар, укытучылар, авыл халкы бөтенебез бuna бердәм, бергә матур итеп эшлибез. Иске Сәфәр мәдәният йортыннан халык өзелми, авыл халкы гуманитар ярдәм алып килә. Аннан әлеге кирәк яраклар район үзәгенә илтеп тапшырыла. Регина Саляхова, Марат Зарахов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары өчен Актаныш районыннан. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез, контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 210 мең сумнан башлап түләү каралган.
17 февральдан Үзәк сайлау комиссиясы вакилләре сайлау турында мәгълүмат бирү өчен Татарстанда фатирларга йөри башлый. Әлеге масштаблы эш 7 мартка кадәр Россиянең бөтен территориясендә сайлаучыларга шул исәптән махсус мобиль кушымта кулланып, адреслы мәгълүмат һәм хәбәр бирү өчен оештырыла. Бу очрашулар барышында һәр сайлаучы үзен кызыксындырган сорауларны бирә ала, ягъни сайлау участогы кайда урнашкан, ул нинди график буенча эшли, өйдә тавыш бирү өчен нәрсә эшләргә кирәк. Республика күләмендә тату сыйныф серләре бәйгесе елда оештырылып килә. Әлеге бәйге мәктәп укучылары һәм ата-аналар катнашында уза. Инде барлык районнарда бәйгенең муниципаль этабы үтте. Саба районында да 5 мәктәп укучылары һәм ата-аналар комитеты иң тату сыйныф исеме өчен көрәште. Кемнәр җиңүче дип табылды? Бу турыда алдагы язмада. Саба урта мәктәбе укучылар әти-әниләр шау-шуына күмелгән. Мәктәп һәм гаилә бердәмлеге тәрбиянең төп асылы дигәндә тату сыйныф серләре бәйгесе ачык мисал булып тора. Башта ул район мәктәпләрендә үз сыйныфлар арасында узды. Аннан берәр сыйныф сайлап алынып зона турында катнашты. Нәтиҗәдә 5 зонадан 5 сыйныф финалга чыга. Район өчен муниципаль этап финалы шулай ук җаваплы булып тора. Хозурланып, канатланып, гаилә елын Татарстанда гаилә елы бит безнең, шуны истә тотып, без нинди матур тату гаилә дип, мәктәпләребезгә кире кайтып, гаиләләребезгә кире кайтып, матур гына яшәвебезне теләп калам. Биредә төрле мәктәпләрдән әти-әниләр комитетлары чыгыш ясый. Аларны исә Мәгариф идарәсе районның башка тармак хезмәткәрләрен туплаган жюри комиссиясе бәяли. Беренче бирем безнең күңелле тату сыйныф визит карточкасы. Гимназиялеләр ватан темасына аеруча якын килеп, хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы туганы белән элемтә булдырып, сценарийларын тагын да эчтәлекле иткән. Бу сәламне зал дулкынланып кабул итте. Саба гимназиясе, без бергә, без көчле! Укучыларның, укытучыларның, әти-әниләрнең һәр кайсының җиңүгә теләге көчле. Алар финалга үтүләре белән дә инде җиңүчеләр икәнен белә. Ә менә төп җиңүчегә тагын да зур максатлар куела. Әлеге конкурс безнең әти-әни, мәктәп, укучы, менә шушы эшпошмакны тагын да берләштерү, дуслаштыру, аларның бергә кулга-кул тотынып эшләвен тормышка ашыра дип әйтәсе килә. Бәйгенең икенче турында чыгышлар илебез азатлыгы өчен үз көчләрен, гомерләрен кызганмаган ватан сакчыларына, батырлар истәлегенә, бүгенге көндә махсус операция барышында хәрби бурычларын намус белән үтәгән солдатларга багышланды. Барлык нәтиҗәләр кушылып, төп җиңүче итеп Шәмәрдән лицее ата-аналар комитеты билгеләнде. Алия Галиуллина, Райля Галәвина, Разил Нигъматов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Бүген 26 гыйнварда Биектау районында зур стартка әзерләнәләр. Усат узыш трассасында боз ярышлары буенча Россия чемпионаты һәм кубогы стартылы. Ярышларда Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, Екатеринбургтан, Чиләбедән, Казаннан якынча 40 пилот катнаша. Алар арасында Татарстан автоспорты йолдызлары, ралли-кросс, боз ярышлары буенча Европа һәм Россия ярышларында җиңүчеләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген студияга кунакка Татар гаиләсе Бөтен Россия фонды директоры Миләүшә Гайфуллинаның килүе көтелә. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әйтерсеңлә, төнлә нидер булып, бөтен нәрсә кинәт үзгәргән. Кояш кебек балкый һәр бер кеше, нур сибелә һәммә күзләрдән. Шатлык белән тулган бөтен дөнья, кайгы хәсрәт гүя юк сыман, шәфәк дирли күңел офыгында, йөрәгемдә янган ут сыман. Сөттәй аппак болыт ага ургып, әйтерсеңлә, томан йыртылган. Төш вакыты. Серле илаһи моң, кайтып барам иман йортыннан. Йөзеп барам галәм диңгезендә, маяк булып яна ярым ай. Күз тимәсен берү, ай күк балкып, каршы алган сөйгән ярыма.